прогноз является достаточно напряженным и, безусловно, всем хозяйственным субъектам, органам власти, республиканским, муниципальным, предстоит серьезная работа для обеспечения его выполнения. Финансларның романс җырлый торган чагы, киләсе елга бюджетта акча җитми, чыгымнар керемнән 3 миллиардка күбрәк. Аның сәбәбе дә билгеле: пандемия, изоляция, ил шикләре ябык булу нәтиҗәсендә Татарстан 30 миллиард сум акчасын югалткан. Эшсезлек мәсьәләсе һаман да кискен тора. Численность безработных с начала года выросла на 68 тысяч человек. Ел башыннан эшсезләр саны 68 меңгә артты. 15 октябрьгә 73 мең кеше эш тапмаган. Һәр икенчесе моңарчыда озак вакыт эшләмәгән, я булмаса теркәлмичә генә хезмәт куйган була. Хәзер республикада 41 мең вакансия бар. Нефть бәясе төшү, долларның уйнавы, тулаем төбәк продуктының 2%ка кимүе. Буларга карамастан, эш урыннарын, хезмәт хакы күләмен сакларга кирәк. 77% акчаны мәгариф, медицина, социаль мәсьәләләрне шишүгә тотачаклар. Быел НДФЛдан акча күбрәк керүенә өмет зур. Налог дохода физлиц 81. НДФЛ салымы 81 миллиард ярым сумны тәшкил итә. Быел шулай туры килде. Без НДФЛдан акча керемгә булган салымнан күбрәк булыр дип көтәбез. Бюджетны 30 программага да бүләсе бар. Барысына да җитәрме? Депутатлар шуны сорый. Где резервы для столь оптимистичного бюджета? Я не понял, откуда они взялись. Внутренний резерв тоже есть. Безнең эчке резервлар да бар, министрлыклар да бераз билен кысты. Киләсе ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Андагы чаралар өчен өстәмә акча бүленәчәкме ди депутатлар. Здесь у нас с вами программа языки. Бездә телләр программасы бар. Ул 100 миллион сумлык, бер өлеше мәгарифтә, бер өлеше мәдәнияттә. Гомумән карасак, узган елгы дәрәҗәне саклый алдык. Министр орынбасары чыгышыннан соң ул безгә инандырды, берни инде кыскартулар, секвестрлар булмаячак. Һәм шулык дәрәҗәдә ул 3 елга салынгач, инде 3 елда шундый өметле прогнозлар булгач, минемчә, бу бик ышанычны арттыра. Бүген республика 95%ка укытучылар белән тәэмин ителгән, уртача яшьләре 47дән артык. Ел ахырына кадәр аларның белемен күтәрү өчен 2 үзәк эшли башлый. Министрдан да депутатлар туган тел мәсьәләсе белән кызыксынды. Мәсьәлә дәресләр булмау, ул проблеманы качан хәл итәбез инде? Аның хәзер бакчасы бирелде, аның хәзер конкрет сроклары бармы? Татарчага күчерелгән дәресләр турында әйтәм мин. Татар телендәге дәресләр безнең бар. Шуларның 89-ы кертелгән федераль переченга. Калганнарын кертү өстендә эш алып барам. Менә әйттеләр бит, бүген сәлам дәреслеге турында ул язылган. Мин уйлыйм, менә 21 елда беренче этапта без аларны кертәбез дип. Укытучылар үзлегеннән белемен арттырамы соң? Һәр районда 50-70 мәгариф учреждениесе бар. Балалар бакчасы белән мәктәпләрне кушып санаганда. Бөтен районга, хәтта аерым шәхси язуларны кертеп санаганда 20-25-30 гына мәгариф һәм гаилә мәктәп журналлары туры килә. Димәк, безнең 5 мәктәпкә бер генә мәгариф журналы туры килә. Шул рәвешле бүген бюджетны тагын социаль мәсьәләләр һәм үзидарә комитетында карадылар. Сессиягә ул 29 октябрьдә чыгарыла. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. 1 декабрьгә кадәр Татарстан халкына мөлкәт, транспорт һәм җир өчен салымнарын түләргә кирәк. Россия федераль салым хезмәте сайтында шәхси битләре булганнар белдерү кагазларын алды инде, калганнарга түләү кагазе почта аша хат белән юллана. Республика халкына моңа җаваплы карарга һәм салымнарны вакытында түләргә чакыралар. Казанда гына милек салымнары буенча 34 миллиард 41 миллион сум акча җыелырга тиеш.